Мисс Россия конкурс оксай билеттим болла. Бисенделе алты хары лехим бир эрхан комайор даганы йөрү даганы күннәр баллар да дагай тахтана һәм бир күндән өрәбитһә. Олиһен киһе сылаяр һәм бир биле постоянно стресс җан боди. Конкурс олиһен сен бир стресска җанын киһе халаяр бит. Но олды болла һәм бир биле җанын әйләре көрәнгән санан көтөгөлләренә организаторлар даганы максимально кахалла хатыллар да бияха. Бара олиһен буллана гыньоктар тария диге. Күмәтәргә дә горды һон чабайдык. Лагер курдук яхара так. Аты мен биле кастада күтүп балам примерно билетим кайда калар. Только биле өр боларын хатахара учетна адрахын якхап. Олиһен буллана сылай биттим ая так. Онна ол премияга John öyle böyle dene araydım diye. Böyle Allah öğrenler